Бүгін бізде қонақта район ішкі ishlar бөлігі начальнигі Раил Рауил олыға тәуілін. Сөзі біз жерлігі біздегі ел харекеті емендігі юлларының тұрышы тұрында болар. Раил Равилович, мүстемдегі оператив халбет таныштырып өтегіз әлі. Қайырлыкен, исәнмісіз. Тулайым бұл еліне алсақ енді біздің оператив обстановка стабиль деп айтырайым. 9 айға біздің 9 жинайет тіркелген. Былтырғы 9 айға біздің 99 жинайет тіркелген. Шулай айтып, 10 жинайетке өсіш бара. Айрым юнәлішлер бойынша енді алсақ, былтыр біздің үш мәртәбе ешірін ұрлау ұшырақлар артқаны бұйыл бұл өсішіні біз тоқтата алдық. 9 айға 36 жинайет тіркелген. Әмі бұйыл біздің яңғал ұсыл білән шет мелкетіні ұрлау ұшырақлары шақты өсті. Яңа түр кәсіп білән күн көрішер соңында орта деп білеміз. Шуларға да тоқталайық әлі. Шыннан да район бойынша алсақ та, республика бойынша алсақ та, сыңғы арада яңғал ұсыл білән шет мелкетіні ұрлау ұшырақлары шақты артты. Көбісінше алар дистанцион форматта ішленілі интернет шілтерлер арқылы һәм кәрәзді телефон қоланып. Біздің районда бүгін күнге де шондай 8 жинайет тіркелген. Алар енді біздің екі түрлі ұсыл білән ішленеді деп айтырайым. Бірсі актив болса, екіншісі пассив форматта. Актив форматта енді біздің жинайетшілер көбісінше өздері актив харекет ясап, алар сыңынан зиян көріші білән ілімтеге кірелер. Көбісінше мұндай жинайетлер алар банкның картысының персональный мәгълүматларын алу білән бәйлі. Шуны айтасы келе, бір қашанда шет кішіге бұл мәгълүматларны беруге керекмей. Не ішінде айтам, бүтіні біз аңлаймыз. Ішкі ishlar бөлігінде түрлі хөкүмәт органнарында әлбәттә һәрберсендә өзінің базасы бар. Шулық индивидуаль мәгълүматлар, алар ул базаларда бар һәм бір қашанда банк хезмәткәре сезгә шалтыратып, ул мәгълүматларны сорамаячак, чөнки аларның базаларында ул бар. Моның белән шул җинаятьчеләр генә кулланалар. Мошенникларның қолына леккен кішер арасында жетекшілерінің де, оқытушыларының да, текшілерінің де болуын білеміз. Міне бұл ақшаларны кері қайтарып алу мүмкін ме? Шундай шырақлар болды ма әлі? Шыннан да бұл сұрауға келгенде енді алдан бұл тір жинаят шыққанда көбісінше үлкен яштегі абайлар, апалар біздің зиян көруші болып қалалар. Телефоннан SMS сообщениялар келіп, улығыз, қызығыз бәлеге әлекті, ақша көшерге керек деп, алар шулай алданалар. Қазір енді жинаятчылар һәр күнне ысулларын яңартып торалар дип әйтеп була. Көбісінше шыннан да эшли торган кешеләр зыян күрәләр һәм зыян китерелгән зыянның күләме дә артып бара елдан ел. Менә безнең атна сайын совещаниялар республика күләме үтә һәм айрым юнәлеш белән шушы төр җинаятлар карыйлар. Атнага китергән зыян хәтта 40-50 миллионга җитә республикадан алганда. Бу очракта инде зыян күрүче үзе әйтик актив хәрәкәт эшләп җинаятчының кармагына эләгә дип әйтәсе килә инде. Бу акчаны гомумән кайтару мөмкин түгел. Бу акчаны гомумән кайтаруы мөмкин. Республика буенча алсак 10 җинаятның берсе икесе ачылып бара. Безнең тәҗрибәгә килсәк, без быел 2 җинаятны ачтык. Берсе 19-нчы елгы. Монда шулай кешенең шәхси мәгълүматларын кулланып, анарга аның исеменнән кредит алганнар. Монда без җинаятчыны таптык, ул зыянны тулысынча кайтарды. Икенче чиракта без Кемерово шәһәренә хәтлек барып җиттек. Әмма эшне ахырына хәтлек җиткездек инде, но судка әйтик, бу эш китмәде. Ни өчен? Чөнки җинаятчы 15 яшьлек балык булмаган балай һәм аны җинаять җаваплылыгына тартып булмый. Но әлбәттә ни өчен ачыклау кыен. Җинаятның җепләре бер юнәлештә генә бармый, берничә төрле юнәлешкә китә. Акча башта күчә, урланган акча күчә башта бер счетка, аннары ул счеттан икенче счетка китә. Менә соңгы җинаятны алсак,
җинаять белән бәйле телефон Украинада теркәлгән. Акча инде 3 юнәлешкә киткән. Берсе Чаллыга булса, берсе Мәскәүгә һәм берсе Краснодар ягына. Бу җинаятларны ачуы кыен, әмма мөмкин. Әйе. Ну, зур тырышлык кирәк беренчедән. Һәм дә инде нәрсә әйтәсе килә, җинаятны кисәтүе җиңелрәк аннан ачыклауына караганда. Бу төр җинаяткә ул бигрәк тә аерым кагыла дип әйтәсе килә. Халыкны менә саклап калыр өчен халыкка киңәш буларак нәрсә тәкъдим итәрегез? Әлбәттә әйтеп киттем инде, беренчедән бернинди шәхси мәгълүматларны чит кешеләргә бирмәскә. Икенчесе инде интернетта эшләгәндә уяу булуны сорарым. Чөнки менә булган очраклардан карасак, безнең кеше күбесенчә бушлай булыр дип алдана. Но бушлай сыр мышеловкада ана була дигән мәкаләдә кебек бер очракта начар кредит историясе булган физик зат, шулай ук интернетта мәгълүматлар табып, кредит бирәбез, начар кредит историягыз булса да дип, җинаятьчеләрнең кармагына эләгеп, үзенең кредит алмагына түгел, үзенең акчаларынан тышта кала. Икенче бер ханым хөкүмәтнең бушлай ярдәм бирүенә алданып, шулай ук үзенең акчасы кала. Әлбәттә, менә бу сорауларга килгәндә, безнең бит хөкүмәт органнары районда күп, аларның һәрберсен тикшереп, нәрсәдер эшләр алдыннан тикшереп алып була. Кемгәдер ярдәм артыннан мөрәҗәгать итәргә була. Шул ук безнең участковыйлар бар, шул ук танышлар бар дигән кебек. Һәрбер очракта уяу булып, башта нәрсәдер эшләр алдында, менә акча белән бәйле әйберләр белән интернет аша 7 тапкыр тикшерү кирәк. Раил Равильевич, менә безнең балалар арасында да хукук бозулар саны артып бара дип беләбез. Аларга да тукталып үтик әле. Әйе, быелгы мәгълүматларны алсак, шулай ук җинаять очраклары бездә теркәлмәсә дә, хукук бозу очраклары ешайды. Безнең бәйле беренчедән инде вак урлаулар белән, сетевой кибетләрдән, һәм инде икенчесе ул гомуми милкәтне җимерү очраклары белән. Һәр очракта балык булмаган балалар, алар билгеле булды, әйе. Һәм хәзерге вакытта инде профилактик учетка куеп, алар белән эш алып барабыз. Соңгы араларда менә исерек еш транспортлайдер әйткән ише шоферыбыз тоткарланды һәм аларга нинди җаваплылык яный? Бу сорауны караганда, бу төп проблемаларның хәзерге көндә төп проблемалар берсе дип күрәм. Чыннан да республика күләмдә тәнкыйть, гадел тәнкыйть безгә карата булды. Алдагы елны безнең юл иминлеге белән хәлләр әйбәт булса, быел алар шактый начарланды дип әйтергә дә була. 5 үлем очрагы теркәлде. Шулай ук тән җәрәхәтләре алучы саны артты. Беренче очракта менә бу урлаулар белән уяу булуны сорасам, монда җавапчылык сорарым. Җаваплы булуыбызны һәрбер очракта машина белән идарә иткәндә, юлда җәяү җөргәндә, һәрбер үлем аерым бер юл фаҗигасында булды. Очракта бу тизлекне дөрес сайламау белән бәйле. Шулай ук исерек килеш кылган юл фаҗигаләре саны артты. Без моның белән көрәшне алып барабыз. Әмма бүгенге көндә хәллек барыбер исерек йөртүчеләр очрыйлар. Узган атнада 5 очрак теркәлде. Бу атнада алсак, сишәмбе көнне 2 исерек машина йөртүче шулай ук тоткарланды. Һәрберсе аларның җавапчылыкка тартылачак. Безнең закон белән каралган ел ярымнан артык йөртү танылуыннан мәхрүм итү, әйе, һәм инде 30 меңлек штраф. Әгәр дә инде кеше үзенә кирәкле выводлар ясамаса, икенче кат эләксә, монда инде җинаять җаваплылыгы каралган. Раил Равильевич, менә юллардагы авариялар санын киметү, бөтенләй бетерү булмаса да, юллардагы иминлекне тәэмин итү максатыннан алга таба нинди чаралар планын сез карадыгыз, алга таба нинди операциялар үткәрү планлаштырыла?
Ну, әйтүемчә, көрәшне без алып барачакбыз инде. Бу проблема белән җиңүгә хәтлек дип әйтәсе килә. Бу юнәлештә без әлбәттә атна сайын профилактик рейдлар үткәрәбез. Бүгенге көндә инде безнең район буенча 600 чакрымга якын юллар булып, эш гаи хезмәткәре генә әлбәттә бөтен юнәлешләрне каплап бетерә алмый. Шуңа күрә бу эшкә участок инспекторлары һәм башка бөтен полиция хезмәткәрләрен дә бу эшкә тартабыз. Ну, әлбәттә, юл иминлеге ул полиция хезмәткәрләренең эше генә түгел бит инде. Шулаймы? Ул барлык әйтик, барлык җәмәгатьнең эше булырга тиеш. Бигрәк тә машинаны исереп килеш идарә итүдән туктатуда. Шуңа күрә безнең Telegram каналда ачылды. Кая мәгълүматларны бирергә була. Шулай ук безнең телефон доверие эшли. Эчке эшләр бүлегендә анда хәбәр бирергә була. Андый очраклар белән андый очраклар күрсәгез. Раил Равилович, менә күп кенә яшь егетләр кичкенә чакта инде милиция булырга хыялланалар. Иште белүебезчә инде сезгә дә ниндидер вазифаларга кешеләр җыясы дип ишеттем. Менә нинди вазифалар ул? Шуның белән дә халыкны таныштырып үтсәгез иде. Хәзерге вакытта вакант урыннар бар. Күп булмаса да, шуңа күрә уңган егет кызларны үзләрен җаваплы эштә тикшереп карарга теләсәләр, халыкка, районга хезмәт итәсе килсәләр, без аларны көтеп калабыз. Әлбәттә, инде сәламәтлек хәле буенча аерым таләпләр бар. Югары белем булса әйбәтрәк. Юридик образование гына дип әйтмик, безгә техник образованиелы кешеләр дә кирәк. Но шулай ук инде армия сафларында хезмәт итүче җегетләргә карата инде кагыла. Эчке эшләр бүлегендә хезмәт итүнең нинди өстенлекләре бар соң? Ну, беренчедән стабиль хезмәт хакында әйтергә инде мин. Әлбәттә, үз эшеңне җавапчан, матур иттереп, дөрес иттереп, төгәл иттереп алып барсаң, каралган ел дәврендә төрле премиялар. 20 елдан әлбәттә пенсияга чыгу мөмкинлеге. Һәм инде бушлай юридик белем алу мөмкинлеге Казан юридик институтында. Бу елны да безнең 2 хезмәткәребез институтка кереп, хәзер укуларын башладылар. Шулай ук 10 ел хезмәт иткәч, бар мөмкинлек аларга единовременный социальный выплата, ул инде бирелә квартира яисә инде торак йорт алырга. Эшкә безгә килүче егетләрне, кызларны көтеп калабыз. Мин һәрберсе белән үзем аерым күреп сөйләшергә әзер. Барыбыз да исән-имин булыйк, юллардагы иминлекне бергәләп саклыйк. Әңгәмәгез өчен рәхмәт. Бүген бездә кунакта район эчке эшләр бүлеге җитәкчесе Раил Равил улы Гатауллин булды. Юлларда үзара ихтирамлы булыйк. Бу кагыйдә шоферлар өчен дә, җәяүлеләр өчен дә бердәй мөһим. Исерек килеш транспорт белән идарә итүче шоферлар саны кимеми. Алар белән көрәш алып баручы даи инспекторлары руль артында хатын-кызларның да спиртлы эчемлекләр кулланып йөрүен билгеләп үтә. Бу бик кызганыч күренеш. Халыкны ойнатасы иде, ләкин бу бердә җиңелеш түгел кебек. Ел башыннан җирлегебездә 14 юл транспорт һәлакәте теркәлеп, аларда 5 кеше вафат булды. 17 кеше авыр тән җәрәхәтләре алды. 4 аварияның исерек шоферлар аркасында килеп чыгуы да мәгълүм. Безнең бүгенге көнгә тикле 75 кеше исерек хәлдә тоткарланды ел башыннан бу. Булсам алдагы еллардан кимеми. Әйтсәк, орта исәктә була. Шулар катнашында безнең 4 юл һәлакәте
теркелди. Шуларда инде төрле кишилер төрле дәрәҗәдә тән җәрәхәтләре алдылар. Бу исерек чынын инде үзе өчен генә куркыныч түгел, бу башкалар өчен дә, җәяүлеләр өчен дә, башка машина йөртүчеләр өчен дә куркыныч тудыра. Юллар һәркемнән игътибар таләп итә. Исерек шоферларны акылга утырту өчен аерым чаралар күрү мөһим. Алкоголле эчемлек кулланган хәлдә руль артына утыручылар арасында гади халык белән бергә җитәкче урыннарда утыручылар да бар. Магазинга барам дейм, магазинга киттем мен магазинга. Жуга, вайтын бар жолтырат. Вайтын деп сатырат. Әйе, водительге оформитте де ут деп әйбер деп. Шуңа үзем түләрмен. Ут деп әйбер деп штраф yok деп водительге оформитте дейме. Пожалуйста, etmeyin меня. Районның ЮХИДИ инспекторлары исерек шоферларны даими тоткарлап тора. Исерек шоферның даи инспектор электергәч, мискенгә сабышып, җибәр башка эчмим дип үтенә башлаулары да табигый хәл шикелле. Мен җибәрегез мине. Бер тапкыр. Сез мине йөзләттердегез мен. Бер тапкыр җибәрегез. Бер тапкыр я вас прошу же. Бер тапкыр җибәрегез мине. İşi bilmeye yaramaz. İçmeyim. Җибәрегез мине, пожалуйста. Öldürüp koyuyorlar. Küp işken keş ölüge oturmagan. Җибәрегез бер тапкыр. Бер тапкыр җибәрегез мине. Эшип руль артына утырган шоферлар үзләренең эчүләренең сәбәбен иксез-шиксез проблемаларында күрә. Балама операция ясыйлар, туганым авыр хәлдә, тагын башка бик күп уйлап чыгарылган сәбәпләр белән инспекторларның күңелен йомшартмакчы булалар алар. Ләкин закон сагында торучылар намус белән эш итә шул. Закон бозгансың икән, син җавап тотарга, үз гамәлләрең өчен үзең үк җавап бирергә тиешсең. Җибәрегез. Niye çesin sen öyle? Мен проблема зор. Шуңа Ben эштем. çıkış bile kelemem. Әйе, халык хәзер тормышка җиңел карап, үз көенә генә яши башлады. Ярый әле ул өендә генә бәйрәм итсә, спиртлы эчемлекләр кулланып, руль артына утырган шофер Газраилга тиң, халыкны айнытырга иде. Ләкин чат саен алкоголле эчемлекләр сатучы кибетләр ачылып торганда, бу мөмкин хәл микән? Buna pribor, шкала yüzde hatlı ergeçtin. Seninle öpmüşken ötecek. Öyle kızım. Көп bu. 9 тапкыр күрәтмәгән. Районда намуссыз машина йөртүчеләр белән көрәшү өчен телеграм-канал булдырылды. Төркем Муслимова пьяный водитель дип атала. Исерек шоферлар турында мәгълүматлар аноним рәвештә кабул ителә. Исерек машина йөртүчеләрне киметү максатыннан безнең үзебезнең телеграм каналлар, аноним каналлар барлыкка китерелде. Алар буенча халык үзләрен аноним рәвештә кайда нинди машинада исерек кешене әйтә алалар. Без аларны тикшерәбез, алар аноним булып калалар, әйтүчеләр билгесез кеше булып барачак. Аннан соң безнең шул тәрбия чарасы дип әйтергә кирәк, телевидение, газеталар аша без исерек машина йөртүчеләрнең списогын газетка бирергә, бу кешеләрне район белеп торырга тиеш дип беләбез. Руль артында исерек шофер, ул инде җинаятьче. ЮХИДИ хезмәткәрләренең саны аз. Аларга да җәмәгатьчелекнең булышуы кирәк. Намус кушмый дип утрасы түгел. Нәкъ шул исерек шофер аркасында кемнеңдер кадерле кешесенең гомере дә өзелергә мөмкин. Ул очракта намусыгызга ни диярсез? Үзегез турында уйламасагыз, сезнең өчен ут йотып яшәүче әти-әниләрегез, балаларыгыз, гаилә учагының җылысын саклаучы тормыш иптәшләрегез турында уйлансагыз иде. Бу дөньяга кемнедер бәхетсез итәр өчен тумагансыздыр бит. Бу тапшыру һәркемгә дә сабак булсын иде. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Деликатесы из мяса, рыбы и птицы в находке по народным ценам. Желудки цыпленка 500 грамм 49 рублей. Рыба хек 179. Тушенка боекомплект 119. Позволь себе больше за меньшие деньги. Срок акции до 1 ноября 2020 года. Подробности у продавцов. Требуется управляющий СП «Мазина Малая», специалист по охране труда, инженер сельхозтехники, инженер-механик, агроном. Телефон для справок 8 917 222 72 88. Ждем вас на работу. Природа России уникальна. У нас 5-я часть лесов Земли. У нас четверть всех запасов пресных вод мира. Треть мировой флоры и фауны находится в нашей стране.
Сохраним природу вместе. Узнай как. Пройди экодиктант. Проверьте свои экологические знания на портале Экодиктант.рус. Ну купи, в классе уже у всех есть. У тебя же на прошлой неделе зарплата была. Хочу новый телефон. Воспитывать сложно. Позвонить легко. Это Антон. Он фрилансер. Официально нигде не трудоустроен. С тебя 100 рублей. И чтобы на пенсии он чувствовал себя спокойно и безопасно, ему надо всего лишь открыть брокерский счет с высокодоходными бинарными опционами для выхода на уровень пенсионного обеспечения равному стажу в 25 лет. Но гораздо проще зарегистрироваться как самозанятый и добиться того же в один клик. Остались вопросы? Приходи в Центр поддержки самозанятых. С тебя 100 рублей. Ага, может, чек еще выпишешь? Уже выписал. Теперь честным быть просто. Вечером так мало света, пешеходы незаметны. Чтоб несчастья не случится, надо нам, друзья, светиться. Это знаки, это ленты, это чудо, элементы. Световозвращающие, светоосвещающие. Эту песню не забудь, и безопасным будет путь. Башкаларның ни хакында дәшмәвен беләсезме? Моңа каршы ничек көрәшәсен белмисезме? Халык контроле, коррупцияны бергәләп туктатыйк. Татарстан Республикасы дәүләт һәм муниципаль хезмәтләр порталы. Базоптов цен находка, чудо не магазин. Вкусные продукты по народным ценам. Вафельные рулеты 530 грамм 79 рублей. Конфеты няшечка 219. Цикорий большая чашка 109 рублей. Срок акции до 1 ноября 2020 года. Подробности у продавцов. Мы вечно заняты и вспоминаем о своем здоровье только тогда, когда оно само напомнит о себе. Полис ОМС – это ваша защита. Он гарантирует ваши права на бесплатную медицинскую помощь. Как найти своего страхового представителя? Это просто. Звоните по телефону контакт-центра, указанному на памятке, полученной вами при выдаче полиса ОМС, или на сайте вашей страховой медицинской организации. Все крупные страховые медицинские компании имеют круглосуточные колл-центры, в которые можно дозвониться в течение 20 секунд и получить ответ на интересующий вас вопрос. Федеральный фонд обязательного медицинского страхования. Даже само появление поэта кажется преисполнено особым смыслом. Хади Такташ родился в первый день нового века, 1 января 1901 года, в небольшой татарской деревне Сыркыды. Я родился, чтоб таинственным звоном звездами слезы мои заблестят. От звуков моих вдохновенных песен весь край расцветет, как весенний сад. Тогда, откликаясь на зов мой могучий, и небеса, и земля задрожат. Движение с детства основной лейтмотив поступков Такташа. Поэт по жизни всегда в пути. Стремление юноши к самообразованию приводит его к решению уехать в Среднюю Азию. Здесь и начинаются его трудовые будни. Знакомство с богатейшей восточной поэзией дает мощный импульс творчеству. Такташ пишет свои первые стихи. Первая мировая война. Время не балует поэта. Возмужание Такташа происходит очень быстро. Он тонко чувствует ускоряющийся исторический поток, трагичность жизни начала XX века. Я бунтую против вас,
и страшные огни я зажигаю. Стою на огнедышащей горе, и идола вашего, и мир ваш я ввергаю в пылание великого огня. Эти стихи не просто юношеский романтизм. Токташ не следует литературной моде. Таким было время, сам воздух переменной эпохи. Стряхнем мы старинные ветхие грузы, избавимся мы от смертельной обузы. Вы слышите? Новый мы путь начинаем, путь к вечному солнцу, к великим огням. Токташ прежде всего поэт татарского народа. В 1922 году, как комета, врывается он в поэтическую жизнь Казани. Творческая среда сразу же принимает поэта. Среди его друзей писатели Габдурахман Минский, Адель Кутуй, Хасан Туфан, художник Баки Урманче, актеры, музыканты, журналисты. Новаторство Хади Токташа не только в попытках придумать новые формы, но и в необычной естественности самовыражения, в вольном течении мыслей и чувств. Мотивы покушения на Токташа не ясны до сих пор. Возможно, учитывая классовые противоречия того времени, причиной этого происшествия могла быть попытка погасить поэтическое пламя бунтаря Хади. Читатели понимают поэта. Он любимец публики, ее кумир. Но особенно притягателен Токташ для молодежи. Молодые люди постоянно окружают поэта. Тема любви не обходит ни одного поэта. У Токташа она по-особому благоуханна, романтична, музыкальна. О поэте однобоко мы не имеем права рассуждать, даже о любом поэте, о Токташе, о титане, обновлении поэзии тем более нельзя. Он многогранен, он удивительно богат на нюансы и так далее. Он и как поэт, и как личность, с его жизнью, его стремлениями, с его видением мира, это большой пример для поэтов. Звезда на небосклоне поэзии. Вот так я сказал бы. Мой след на груди земли впечатался так, что остаться бы смог. И в небо строчками огневыми мой песенный голос подняться бы смог. Тогда бы потомки, прочтя мои песни, сказали: гляньте, когда-то встарь и вправду здесь проходил, распевая, гений в лаптях, веселый бунтарь.